أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Assalamu alaikum wa rahmatullohi wa barakatuh. Hurmatli musulmon ham muslima qardoshlar. Shunday bir hikmatli xalni o'qirga to'g'ri keldi. Balki ko'pingiz aning bilan tanishdir. Zo'r bir g'alim kishi, u endi Britaniya g'alimi. Albatta Britaniya ul kolonial davlat, ular endi zo'r illarni, davlatlarni, xalqlarni koloniyada tutganlar deb aytamiz. Shunda baribir yashovchi xalqын qarasaq, анда endi джентльменнар, ледилар, шулай бит, әдәпле, әхлаклы кешеләр. Һәм шушы зур дәүләттә әдәпле, әхлаклы кешеләр арасыннан булган зур бер университетның шушы халык белән эшләү бүлегенең галиме бара Африкага. Әлбәттә, Африкага барганчы кеше бераз уйлана. Нинди халык янына бара ул? Нинди кешеләр анда? Әлбәттә, күп кеше әйтә, Африкадан да кыргыйлар. Һәм чыннан да шулай күз алдына килә. Инде алга, артка яфрак бәйләп, таяк күтәреп, кыргый хайваннар артыннан йөгереп йөрүчеләр, алар кыргыйдыр шикелле күренә. Ләкин икенче яктан караганда, әлбәттә, алар да кеше. Һәм шушы кешеләрне өйрәнергә кирәк, аларның рухи халатын өйрәнергә кирәк. Әлеге галим әлеге илгә барганда белде, чөнки анда фәкыйрлек, анда юклык, анда мохтаҗлык, үзе белән инде тәмле ризыклар алды. Һәм иң беренче ул шушы илдәге балалар белән тәҗрибә ясап карарга уйлады. Бер төркем балаларны күргәч, ул аларга тәкъдим итте. Әйдәгез, егетләр һәм кызлар, сез стартка басасыз, һәм мин сезгә менә монда финишта әзерләп куям тәмле ризыклар. Бер корзин белән аларга шоколад, конфетлар, тәмле ризыклар куйды. Һәм әлеге балалар нәрсә эшләде соң? Әлеге балаларга старт бирелүгә, әлбәттә, кемдер әйтер, берсен-берсе этә-төртә йөгерерләр. Ләкин инде хәзрәт сөйләгәч тә бераз саграк карыйбыз, шулай бит. Димәк, монда бер ниндидер хикмәт бар. Бәлки алар йөгермәделәр, шулай бит. Шушындый фикердә бәлки инде уйга килер. Шундый гаҗәп бер хәл булды. Әлеге галим моны күз алдына да китерми иде. Әлеге балалар берсенең-берсе кулына тотындылар. Һәм кулына тотынып, нәрсәдер кычкырып йөгерделәр. Һәм бөтенесе бергә килеп җиттеләр корзин янына. Улысы да, кечесе дә, көчлесе дә, көчсезе дә, бөтенесе бергә финишка килеп җиттеләр. Һәм әлеге галим бик гаҗәпләнде һәм сорады: "Балалар, сез нәрсә дип кычкырдыгыз? Ни өчен шушылай бөтенегез бергә йөгердегез?" Чөнки аны күрәсе килгән иде. Кыргый җәмгыятьтә берсен-берсе этеп, төртеп, башларына басып, берсен-берсе егып, алга ыргылучы шушындый кыргый кешеләр күрәсе килгән иде, ләкин башкача килеп чыкты. Шушы халәтне күргәч, әлеге балалардан сорады: "Нәрсә дип кычкырдыгыз сез?" Һәм алар әлеге галимгә аңлатырга тырыштылар. Менә үзләренең сөйләгән, үзләренең кычкырган әлеге сүзләрендә шундый мәгънә ята. Бөтен кеше бәхетсез булганда, бер кеше генә берничек тә бәхетле була алмый. Һәм әлеге балалар шушыны аңлап, шушыны аларның күңелләренә әти-әниләре салган, алар шушы сүзләр белән алга таба йөгерделәр. Һәм әлеге галим бик гаҗәпләнде. Безнең яшәешебезгә, безнең торышыбызга һәм әлеге балаларның үз-үзләрен тотышына нәрсә белән аерыла? Әлеге балалар чыннан да алар бик югары тәрбияле, бик алга киткән, бик югары әхлаклы балалар килеп чыга. Чөнки берсе бәхетсез булып, берсе бәхетле була алмый. Бөтенесе бергә бәхетле булганда гына җәмгыять матур яши. Һәм тагын бер нәрсәгә игътибар итте әлеге галим. Инде корзинны тоттырды иң улысына, менә бу лаеклы сезнең барыгызга да дип. Шуннан әлеге балалар тезелешеп утырдылар һәм нәрсә эшләде? Шушы улысы һәрбер балага тиешенчә өлешен өләшеп бирде. Игътибар итегез. Һәрбер бала үзенә тиешле өлешне алды һәм берсе дә миңа монсы ошамый, миңа тегесе кирәк, миңа монсы кирәк түгел иде дигән сүзне әйтмәде. Шуңа да игътибар итегез. Хәзерге җәмгыятьтә без ничек яшибез? Без улылар, без инде олы кешеләр дип саналабыз һәм әлеге балалар, алар белән чагыштырганда, без карыйбыз үзебезнең балаларыбызга. Аларны инде кечкенә дибез, аларны күп нәрсәне аңламый дибез, ләкин үзебез дә олыгайган балалар килеп чыгабыз. Безгә әлбәттә шушы балаларның булган мәшәкатьләре чит булса да, без инде олы кешеләр буларак, безнең үзебезнең мәшәкатьләребез бар. Ләкин Аллаһ Раббыбыз безгә ничек карый? Безнең күңелләребезгә ничек карый? Без бит һаман дөнья артыннан куып, бер кеше икенчесен басып, башына басып, бәхетле булырга омтылабыз. Ләкин бит бәхет нәрсәдә? Бәхет башкаларны кыерсытудамы? Бәхет башкалардан яхшырак яшәүдәме? Бәхет ул башкаларны бәхетле итүдә икән. Шуңа күрә бәхетле булыгыз. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә
күңелләребезне киң һәм шөкерле кылсын. Амин.